Намаз уку тәртибе белән танышабыз. Беренчедән, кыйбла тарафына юнәлеп басу. Ният кылу. Ният ул күңелдән теләк белдерү. Әмма без теләгебезне раслап, телебез белән дә ниятебезне кабатласак, бу яхшы гамәлләрдән булыр дигән фикерләрдә калабыз. Басып торган килеш, бу халәт кыям дип атала, кулларны күтәреп, Аллаһу әкбәр дип тәкбир әйтү. Кулларны ирләр колак очларына кадәр күтәрсә, хатын-кызларга иң башларына кадәр күтәрү күздә тотыла. Намаз укыганда куллар уң кул, сул кул өстенә куелып, хатын-кызлар күкрәк өстенә, ирләр киндек астына кулларын куялар. Куллар багланганнан соң, күңелдән сәнә дугасы укыла. Аның укылышы белән танышабыз. Субханака Аллаһумма ва бихамдика ва табарака исмука ва та'ала джаддука ва ла илаха гайрук. Бу дуганың тәрҗемәсе белән дә танышып бетәбез. Раббым, син барча кимчелекләрдән дә пак. Һәм сиңа барча мактаулар. Синең исемең мүбәрәктер. Дәрәҗәң бөек, улугтыр. Синнән башка һичбер гыйбадәткә лаеклы илаһ юк. Сәнә дугасыннан соң, Әгузу билләһи минәш шәйтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Дип әйтәбез. Аннан соң Фатиха сүрәсе укыла. Аның укылышы белән танышабыз. Әлхәмдүлилләһи раббил аламин. Ар-рахманир рахим. Малики йаумиддин. Iyяка нa'буду ва iyяка наста'ин. Ихдина ас-сиратал мустaqим. Сиратал лазина ан'амта алейхим гайрил мағдуби алейхим вала даллин. Аннан соң әмин дип иштән генә әйтелә. Хәзер Коръәннән берәр сүрә укыла. Без сезнең белән Кәүсәр сүрәсен укырбыз, иншаллах. Аның укылышы белән танышабыз. Инна а'тайнакал кәүсәр фасолли лираббика ванхар. Инна шанияка хуал абтар. Моннан соң Аллаһу әкбәр дип тәкбир әйтеп, рукух кылына, бил бөгү гамәле үтәлә. Рукухта шакта ким дигәндә 3 тапкыр түбәндәге сүзләр әйтелә. Субхана раббил газим. Субхана раббил газим. Субхана раббил газим. Рукухтан турып басканда Самиаллаху лимен хамида дип әйтелә. Бу сүзләрнең тәрҗемәсе. Беренчесенең: Бөек Раббым барча кимчелекләрдән пак. Икенчесе: Аллаһ үзен мактаучыны ишетә дигән мәгънәләргә ия булып торалар. Аннан соң Раббана лакал хамд дип әйтәбез. Бу сүзләрнең тәрҗемәсе: Я Раббым, сиңа гына барча мактау дип тәрҗемә ителә. Аннан соң Аллаһу әкбәр дип тәкбир әйтеп, сәҗдә кылына. Сәҗдә вакытында
Кимендә 3 тапкыр Субхан раббил а'ла, Субхан раббил а'ла, Субхан раббил а'ла дигән сүзләр әйтелә. Аларның мәгънәләре: иң бүйек, иң югары булган Раббым барча кимчелекләрдән пак дигән мәгънәгә ия булып тора. Сәҗдәдән турып утырганда Аллаһу әкбәр дип тәкбир әйтелә. Аллаһу әкбәр дип тәкбир әйтеп, тагын бер тапкыр сәҗдә кылына. Бу сәҗдәдә дә кимендә 3 тапкыр Субхан раббил а'ла, Субхан раббил а'ла, Субхан раббил а'ла дигән сүзләр әйтелә. Һәм тәкбир әйтеп, икенче рәкъәткә турып басыла. Икенче рәкъәт нәкъ беренче рәкъәт кебек укыла. Икенче рәкъәттән соң тәшәһүд, әт-тәхият укыр өчен утырыла. Әгәр намаз 2 рәкъәтле генә булса, бу соңгы утыру була. Әгәр намаз 3 яки 4 рәкъәтле намаз булса, бу беренче утыру булып санала. Димәк, намаз 2 рәкъәттән торса, бу соңгы утыру булып, монда башта әт-тәхият, аннан соң салават, аннан соң берәр дуга укыла. Мәсәлән, Раббана. Инде намаз 3 яки 4 рәкъәттән торса, бу беренче утыру була, һәм анда бары тик әт-тәхият кенә укыла. Әт-тәхиятны уку тәртибе белән без алдагы дәресебездә таныштык. Шуңа күрә хәзер салават һәм Раббана дигән дуганың уку тәртибе белән танышабыз. Салават укыйбыз. Аллаһумма салли ала Мухаммадин ва ала али Мухаммад, كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا دغاس بلان تنشابس. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا دغاس نقغنان соң башта уң якка борылып, Әссәламу алейкум ва рахматуллах. Сезгә Аллаһы Тәгаләнең сәламе һәм рәхмәте булсын дип әйтәбез. Аннан соң сул якка да нәкъ шулай ук Әссәламу алейкум ва рахматуллах дип әйтелә. Һәм шуның белән намаз тәмамлана.